Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова. Бүген программада. Көтелмәгән һөҗүм башкалада яшүсмәргә дистәдән артык яшьтәшләре һөҗүм итә. Куркыныч инде куркыныч булмасын инде, балалар өчен куркабыз инде бөтенебездә. Әлеге котышкыч вакыйга кайда булган һәм кемнәр гаепле? Мәсьәләне Нияз Рахман ачыкларга тырышты. Ул үз вазифасыннан китсә дә, аның даны кала. Я об этом давно думал и понимал, что это будет у меня последний сезон. Легендар хоккей тренеры Зиннатулла Биләлетдиновның казанышлары турында Илдар Сафиуллин. Юрий Гагарин жер шарын космостан күргән беренче кеше. Җыштырабыз, бик әйбәт көн, яз килде. Космонавтика көненә багышланган өмәдән Алия Хәйретдинова. Бер малайны 11 кеше кыйный кичә бүген Татарстанлыларны социаль челтәрләрдә таралган телефонга килгән видео тетрәндерде. Анда Казанның Вахапов урамында берничә егет бер яшүсмерне кыйный. Бу хәбәр расланды. Хәзер җинаять эше кузгатылган. Прокуратура эшне тикшерү комитетына бирүне сорый. Кыйналган бала ни хәлдә? Татарстанда моңа кадәр булмаган вакыйгага ачыклыкны Нияз Рахман кертергә тырышты. Менә ул социаль челтәрләрне шартлаткан кадрлар башта бер малайны ишәү кыйный, аннары ирләре белән ташланалар. Бу кадрларны күргән әти-әниләр шок хәлендә. Ишетмәйе. Интернеттан укыдым булай димәсә. Куркыныч мисың? Естественно, куркыныч инде куркыныч булмасын инде, балалар өчен куркабыз инде бөтенебездә, внуклар өчен, внучкалар өчен. Мы только увидели сегодня по WhatsApp, если что. Без бүген социаль челтәрләр аша бу хәлләрне күрдек, без аптырашта, шок бездә. Әлеге очракны бүген полиция раслады, кыйналган егеткә 17 яшь, гаеплеләр инде табылган. Сотрудники полиции провели оперативно-розыскные мероприятия. Полиция хезмәткәрләре оператив тикшерү эшләре барышында әлеге сугышта катнашучыларны тапты. Мәсәлән, ачыклау өчен 15-16 яшьлек үсмерләр полиция бүлегенә китерелде. Алар әйтүенчә баштан низах чыга, аннары сугыша башлыйлар. Әлеге вакыйга буенча җинаять эше кузгатылды. Зыян күргән егет хастаханәдән чыгарылган Сәламәтлек саклау министрлыгында әйтүләренчә, аның хәле уртача һәм алга таба өйдә дәваланачак. Вакыйга нәкъ әлеге урында була, бу Вахапов урамы 15-нче йорт белән Акбур спорт комплексы янәшәсендәге менә шушы территория малайны баштамында 3 кеше кыйный, аннары башкалары килеп кушыла. Әлеге хәлләрнең барысында менә бу йортта урнашкан видеокамера язмага төшереп бара. Шулай да бу хәл күрше мәктәпләр территориясеннән читтә була. Монда азгышлар беренче түгел ди укучылар. Монда бик күп кай вакытта сугышалар. Безнең мәктәпләрнең арабызында бар каток, анда сугышалар, кай вакытта күргәнем бар ерактан. Бүген ике мәктәптә бу җанҗалда үзләренең укучылары катнашканын танымый. Республика прокуратурасы әлеге эш буенча үз тикшерүен башлый. Хәзер бали булмаганнарның хукук бозуларын профилактика белән шөгыльләнүче органнар эшенә хукукый бәя биреләчәк. Моннан тыш прокуратура бу факт буенча кузгатылган җинаять эшен полиция бүлегеннән алып тикшерү комитетына җибәрү мәсьәләсен дә карый. Татарстанда әлегә мондый хәлнең булганы юк иде. Шуңа да белгечләр чын сәбәпләрен ачыкларга өндий. Бу безнең 90 елда булган групповой сугышларның әйтергә була инде, алар түгел микән дип, алар түгел әле бүген көндә. Алар булса бөтенебезгә эшләргә кирәк. Монда полиция үзенә эшли алмасын да, безнең укытучылар, әти-әниләр. Они должны нести ответственность. Алар әлбәттә үз гамәлләре өчен җавап тотарга тиеш. Бу яшьтә җинаять җаваплылыгы маддәләре буенча. Шул вакытта алар үзләре дә курбан бит. Шөгыльләнүчеләр юк күрәсең. Игътибар булмаса, алар башка юнәлешкә тартыла. Без үзебезнең яктан шулай ук тикшерү алып барабыз. Бу очрак төрле яклап өйрәнүне һәм алга таба белем бирү оешмаларында мондый хәл килеп чыкмасын өчен профилактика чаралары үткәрүне таләп итә. Яшь үсмерләргә 14 яшь тулган булса, аларны җинаять җаваплылыгына тарта алалар. Димәк, бу хәлгә бәяне тикшерүчеләр бирәчәк. Нияз Рахман, Илшат Мөхәммәтов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Башка яңалыкларга ул командадан китсә дә хоккейда кала. Зиннатулла Биләлетдинов Акбарс командасыннан китүе турында игълан итте. Легендар тренер Казан командасына 14 ел остаз булды. Шул вакыт эчендә аның җитәкчелегендәге коллектив 3 мәртәбә Гагарин кубогын яулады. Космонавтика көнендә китүе үк үзенчәлекле. Победа, как она ощущается? Радость? Зиннатулла Биләлетдинов Акбарс базасындагы тарихи сурәтләргә карап җиңү мизгелләрен яңарта. Алар бихисап, дөньяны оныттырырлык шатлыклар да, җиңелү айсыда бар ди. Баш тренер вазифасыннан китәргә тәҗрибәле остаз ныклап әзерләнгән. Я об этом давно думал. Бу сезонның ахыргысы буласын мин инде алдан ук белгән идем. Ул бу сезон нәтиҗәсе белән генә бәйле түгел. Ныклап уйланылды, дөрес адым ясарга кирәк. Нәрсәдер җитми икән, туктап тору кирәк, ял итәргә.
Оның жетекшілігіндегі клуб 3 мәртәбә Гагарин кубогын яулады, 4 тапқыр Россия чемпионы болды. Европа чемпионатлары кубогы континент кубогын отты. Бу сезонда Татнефть-Аренда зур хоккей шау-шуы шақты иртә төгәлләнсә дә, бик күпләр моннан үтеп киткән сайын Ак Барс командасының мавыктыргыч уеннарын искә төшә. Һәм гомумән Ак Барс командасының барлык җиңүләре Гагарин кубогын яулаулары һичшиксез легендар тренер Зиннәтулла Биләлтинов белән бәйле. Остаз үз вазифасыннан китү турында рәсми рәвештә игълан итсә дә, аның даны һәм ул китергән җиңүләр һичшиксез спорт тарихына алтын хәрефләр белән язып куелачак. Киштән Зиннәтулла Биләлтинов Татарстан президенты белән очрашты. Рөстәм Миңнеханов мондый хәл кызганыч булса да, тренерның бу карарына хөрмәт белән каравын җиткерде. Зиннәтулла Биләлтиновның исеме һичшиксез Ак Барс хоккей клубы тарихына мәңгегә уелып калачак, диде ул. Бу карар һәркем өчен көтелмәгән, хоккей белгечләре фикерләрен җиткерде. Бу тренерның теләге узган сезонда ул Гагарин кубогын яулады. Команда белән алга табада эшли алыр иде. Кайчан аның яңадан эшкә чыгуын әйтүе кыен. Ул инде шактый олы яшьтә мөмкин булган барлык ярышларда да җиңү яулады, ә баш тренер вазифасында һәрвакыт ниндидер омтылыш кирәк. Как Тренер буларак аның спорттагы уңышларын бәяләп бетерә торган түгел, ул хоккейны югары дәрәҗәгә күтәрде. Хоккей җанатарларын әлеге яңалык аяктан йыкты дияргә була. Иң тугры фанатлар әлеге клубны оннан башка күз алдына да китерә алмый. Ул бит әле бит алай карт түгел, яшь бик яшь күренә, то есть ул әле әйбәт кенә эшләр генә. Для нас это был как гром среди ясного неба. Мастер своего дела, прекрасный человек и прекрасный тренер. Для нас Зиннәтулла Хайдарович и Ак Барс это, неразделимый. Ак Барс командасын алга таба кем җитәкләячәк? Әлеге сорау ачык. Зиннәтулла Биләлтинов остазлыктан китсә дә, клуб системасыннан читләшмәй. Ак Барс хоккей академиясенең мактаулы президенты булып кала. Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Азат Самигуллин, Яңа гасыр каналы. Ул Гагарин кубогын яулаган шәхесе дөньяда космонавтика көне. 58 ел элек Юрий Гагарин беренче тапкыр галәмгә күтәрелә. 108 минут дәвамында җир тирәле әйләнә. 12 апрель космонавтлар, конструкторлар, шушы өлкәдә хезмәт куючы галимнәрнең уртак бәйрәме. Әлеге истәлектә дата уңайыннан Татарстан президенты үзенең Instagram битенә котлау урнаштыра. Видеороликта космоска күтәрелү белән бәйле тарихи кадрлар. Знаете, каким он парнем был? Тот, кто трубку звездную открыл. Пламени был и гром, замер космодром, и сказал негромко он. Космонавтика көне белән барлык татарстанлыларны премьер Алексей Песошин котлый. Галәмне өйрәнүгә бу өлкәдә яңа технологияләр булдыруга Казанның конструктор бюролары да зур өлеш кертте. Данлыклы традицияләр дәвамлы. Безнең якташыбыз астронавт Сергей Рыжиков Россия герое исеменә лаек. Ул халыкара космик станциядә озакка сузылган очышы өчен югары бәяләнде. Космосны өйрәнүдә хезмәт куючы барлык кешеләргә рәхмәтемне белдерәм, ди ул үз котлавында. Бу көнгә туры китереп, алар космик өмә оештыра. Казанның Киров һәм Мәскәү районында яшәүчеләр бүген Гагарин урамын 108 минут җыештырды. Аларның ишек алдыннан ракета күтәрелмәгән, әмма урамнары галәмгә ашкан беренче космонавт исемен йөртә. Вакыт төгәл 10-7 минут. Эшне башкарып чыгарга 108 минут бирелә. Мәне 12 апрельгә махсус билгеләгәннәр. Бүген Алия Әминова кызы Римма белән уенчыкларны читкә куеп торган, кулларында себерке. Гагарин урамында туру дәрәҗәле диләр. Җәйгә балалар мәйданчыгы да вәгъдә итәләр икән. Бүген космонавтика көне. Без субботника килдек, себеркеләр алып. Гагарин бит ул җир шарыннан күрдә чипчисталаган. Без дә хәзер чиста ясыйбыз. Мәгә мәктәп укучылары да кушылды. Эшли галәм киңлекләре космонавтлар турында сорашабыз. Юрий Гагарин беренче космоста булган. Ул безнең планетаны моторлыгы күктән күрсәтте. Ул безгә җирне түгәрәк булып күрсәткән. 108 минут эчендә җир шарын әйләнеп чыкмадылар, ә менә Гагарин урамы чистарды. 14 КамАЗ чүпчәрне 300 кеше бергәләшеп җыйган. Юрий Гагарин безнең планетабызны космостан күрсәткәненә инде 58 ел узып та киткән. Ул чакта ясалган фотоларда җир шарының матурлыгы, табигатьнең байлыгы чагылган. Өмә планетабызны саклап калу өчен бер чара гына. Ә инде язгы кояш һәм җылы һава әйдәп торганда бу тормышның матур мизгелләре генә. Он сказал: "Поехали". Он смахнул рукой, словно вдоль по Питерской пронесся над землей. Алия Хайретдинова, Андрей Сентальцев, Яңа гасыр каналы.
Инвесторларның карашы бүген Түбән Камага юнәлде. Нефтехимия башкаласында халыкара инвестиция форумы эшли. Төп тема өстенлекле юнәлешле үсеш территорияләре. Барлыгы 700 делегат шул исәптән чит илдән дә. Инде бүген үк форумның нәтиҗәләре турында әйтергә була. Россиядә курыш буе торган беренче линиягә старт бирделәр. Компанияларны көнкүреш техникасын җыю өчен кулланачаклар. Продукция Алабугага, башка төбәкләргә һәм БДБ илләренә китәчәк. Пионер яңа индустриаль паркындагы тәүге компания бу. Алар барлыгы 16 булачак. Инвестицияләр инде хәзер 700 миллион сумлык. Татарстан работает с инвесторами, с Китайской Народной Республикой с инвесторами. Татарстан инвесторлар белән уңышлы эшли. Шул исәптән кытайныкылар белән дә безгә аларның компанияләре республика мәйданнарында урнашуы кулай. Хәзер менә тимер буяу заводында төзелделәр. Эшләрнең уңышлы баруын телим, финанс тотрыклылыгы. Яңа җитештерү, яңа эш урыннары. Андрей предприятиедә электромонтер үсеш өчен килдем ди. Мин монда эшкә урнаштым, чөнки киләчәк өметле эш баскычында югары күтәрелергә мөмкинлек тә булачак. Хәзер Түбән Кама өстенлекле үсеш территориясендә 8 резидент. Аларны ел ахырына кадәр 2 тапкырга арттыру бурычы тора. Шуның өчен монда инвестиция форумы үтәдә инде күргәзмәдә Татарстан предприятиеләре. Наша продукция замещаем. Безнең продукция Германия, Италия, Кореядан килгән товарларны алыштыра, үзебездә җитештерелгән ошчызракта. Россия төбәкләреннән 700 катнашучы элемтәләр урнаштыралар, килешүләр имзалыйлар. Форумның пленар утырышында өстенлекле үсеш территорияләренең киләчәге турында сөйләшәләр. Ни өчен Татарстанны сайларга? Бу сорауларга җавапны ишеттеләр. Нәтиҗәсе миллионлы килешүләр. Без 23 килешү имзаладык. Бу Түбән Камага да кагыла. 2 миллиард ярым сумлык контрактлар. Шәһәр өчен зур сумма. Җитди үсеш. Өстәвенә Менделеевск буенча монда 4 килешү төзелде. Бу хәзер безнең өчен бик мөһим. Чөнки резидентлар санын федераль күрсәткечләргә җиткерергә кирәк. Бүген Түбән Кама һәм Кытай провинциясе арасында хезмәттәшлек мөнәсәбәтләрен урнаштыру турында килешүдә имзаладылар. Бу өстәмә инвестицияләр дигән сүз. Гөлнәс Сәйфетдинова, Салават Мөхәммәдуллин, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Чаллыда бүгенге көндә 1025 үз мәшгуль теркәлгән. Россиядә пилот проекты буларак кулланыла торган бу яңалык әле күп сораулар уята. Нәкъ шуны исәпкә алып, автокалада бүген махсус очрашу уздырдылар. Үз мәшгуль булып тагын берәр урында эшләргә ярыймы? Үз хуҗалыгын тотучыларга, таксистларга ничек эшләргә? Әлеге һәм башка сораулар яңгыраган очрашу хакында тулырак алдагы материалда. Чаллыда бүгенге көнгә 1025 кеше үз мәшгуль буларак теркәлгән. Моның өчен теләсә кайсы өлкәнне сайларга була, хәтта пассажирлар ташуны. Исәнмесез, такси? 4 январдан теркәлгән үз мәшгуль. Дамир Фәхретдинов таксида 2005 елдан үз мәшгульлек турында сүз башлануга шартларны җентекләп өйрәндем ди. Файдалырак такси операторына элек барбер шул ук 4-5% түләнеп бара иде. Сезне тоташтырган өчен генә. Тоташтырган өчен, хәзер менә мин такси операторы белән турыдан эшлим, и шул акча минем китә салым органнарына. Чаллыга очрашуга теркәлгән үз мәшгульләр чакырылган. Кызыксынып килүчеләр дә күп. Собрались для того, чтобы еще раз послушать людей. Үз мәшгульләрнең нинди сораулар борчыганны иштәсе килә, шуңа дип җыелдык. Сораулар тормышның иң төбеннән башлана. Я частный сантехник на квартирах. Как? Я готов. До 12 числа следующего месяца. Биргән чекларыгыз махсус кушымтага кертелеп бара. Шулар буенча киләсе айның 12-сенә кадәр салым суммасы күрсәтеләчәк. Я зарегистрировался. Мин теркәлдем һәм салымны ничек түләргә белмидем. Сорауыма җавап таптым. Татарстанда инде 8 меңнән артык кеше үз мәшгуль буларак теркәлгән. Иң актуаль сорау: теркәлмәсәң ни була? Никто гонки и там какие-то карательные акции устраивать однозначно не планирует. Баштан ук шул максат куелган иде. Бернинди мәҗбүриләү булырга тиеш түгел. Әлегә күп кешеләрдә дөрес акыл сөреше күзәтелә. Әлеге проект Россиянең 4 төбәгендә сынала. Алдагы 10 елда салым проценты күтәрелмәячәк. Гражданнарга бу бизнесны законлаштырып, тагын да үстерү мөмкинлеге тудыра. Чаллыдан Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Спорт костюмын депутат портфеліне алыштырмакчы. Я всю жизнь работаю на КамАЗе. Ни өчен Владимир Чагин праймеризга бара. Шаян ТВ каналы да бүген космоска чыкты. Триколор балалар пакетында да эшли башлады. 5 ай эчендә Шаян ТВ каналы ничек үзгәргән? Яңа студияны Айгөл Бәдретдинова да күреп кайтты.
Бүген Түбән Кама нефтехим оешмасында бензол шығару буенча яңа җайланма эшли башлады. Хәзер җитештерү күләме күпкә артачак. Бу Татарстан икътисадын үстерү өчен яңа мөмкинлекләр дигән сүз. Компания 2018 елны нинди уңышлар белән төгәлләгәнен һәм алда нинди максатлар билгеләнгән, акционерларның еллык утырышыннан безнең репортаж. Карап торышка гади торбалар булса да, конструкциясе шактый катлаулы. Мәйданчыкта яңа төрле 2 мич эшле җитештерү өчен арттыру максатын башкаралар. Менә ул тарихи вакыйга. Төймәгә басып бензолны тиз экстракцияләү җайланмасын эшләтеп җибәрделәр. Хәзер җитештерү күләме дә берничә тапкыр артачак. Установку, которая Яңа җайламаны эшләтүгә старт бирәбез. Бу безгә үз чиратында икътисадны яхшырту мөмкинлеге, җитештерү күләме дә арттырыла. Җитештерү куәте арту хакында акционерлар җыелышында да сүз барды. Хәзер елына 600 мең тонна этилен җитештерә торган яңа комплекс төземәкчеләр. Проект эше башланды, документлар әзерләнә, җиһазларга беренче заказлар урнаштырылган. Бу реактор, компрессорлар. Ноябрь аенда инженер шелтәр эшләре башланды. Җәй көне подрядчы оешманы сайлаячакбыз. Узган елгына оешма экологияны саклау өчен миллиард ярым сум акча тота. Хәзер икенче этапта чистарту корылмаларын төзекләндерәләр. Практически каждый год компания... Предприятиедә социаль юнәлешкә дә зур игътибар бирелә. 5 яңа йорт төзелде. Хезмәткәрләр өчен даими укулар оештырыла. Оешмада эшләүчеләр мәдәни, спорт, социаль чараларда теләп катнашалар. Узган елгы нәтиҗәләр куандырырлык. Шуңа да быел да үсеш темплары артырга гына тиеш диелде утырышта. Түбән Камадан Руслан Хусейнов, Анастасия Шакирова, Рафаэль Ракипов, Яңа гасыр каналы. Татарстанда дәүләт милке белән идарә итү өлкәсендә хокук бозулар 2 миллиард сумнан артып киткән. Хисап палатасы Дәүләт Советының бюджет комитетында депутатларга узган елгы тикшерү нәтиҗәләрен җиткерде. Республикада быел ничә спорт залын ремонтлаячаклар, моны социаль сәясәт комитеты утырышында карадылар. Ә законлылык һәм хокук тәртибе комитетында нинди темалар күтәрелә? Алдагы күзәтүдә. Хокук бозуларның күбелеше дәүләт милке белән идарә итү өлкәсенә карый. Моны Татарстан хисап палатасы рәисе урынбасары җиткерә. Бу төр тәртип бозулар 2 миллиард 367 миллион сумга җиткән. Хисап палатасы хокук бозулар буенча 101 административ беркетмә төзи. 76 вазифа изот җаваплылыкка тартыла. 6 кешене эшеннән алалар. Департаментом казначейства Министерства финансов республики. Узган ел казначылык департаменты тарафыннан 340 контроль чарасы үткәрелә. Нәтиҗәдә республика бюджетыннан бөлеп бирелгән 370 миллион сумга якын акчаларның нәтиҗәсез файдаланылуы ачыкланды. Шул вакытта закон бозу очракларының 77% бетерелде. Республикада һәр икенче кеше диярлек спорт белән шөгыльләнә. Бүген моны Татарстан Дәүләт Советының социаль сәясәт комитеты утырышында җиткерделәр. Аеруча укучылар һәм студентлар актив, ләкин күрсәткечләрне тагын да яхшырту өчен шартлар кирәк. Бүгенге көндә республикада 891 гомуми белем бирү оешмасы исәпләнә. Шуларның 84-нә ашыгыч рәвештә спорт залларын ремонтлау кирәк. В 2019 году планируется отремонтировать 6 спортивных залов. 2019 елда авыл җирлекләрендәге 6 спорт залын ремонтлаячакбыз. Бу эшләр 8 миллион 780 мең сумга төшә. Митинг пикетларны дәүләт органнары биналарына якынрак урыннарда да үткәрергә, араны 50 метрдан 10 метрга гына калдырырга. Бүген моны парламентның законлык һәм хокук тәртибе комитетында карадылар. Әмма тәкъдим яклау тапмый. Сәбәбе иминлек тулысынча тәэмин ителмәү белән аңлаталар. Гүзәл Алимова, Руслан Хusnedinov, Ишат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Бүген Дәүләт Советында яңгыраган тагын бер мәгълүмат. Гүзәл Удачинага хәзер бала хукукларын яклаганда хакимият органнары белән судлашу хукукы бирелә. Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Сәясәтчеләр, спортчылар, фән эшлеклеләре, укытучылар праймеризда катнашырга теләк белдерә. Праймериз ул сайлауга әзерлек барышында бер партия эчендә кичкенә сайлау үткәрү. Бүген бердәм Россиялеләр сафына данлыклы КамАЗ-мастер командасы җитәкчесе Владимир Чагин кушылды. КамАЗ узышчысы ни өчен зәңгәр формасын депутат костюмын алыштырмакчы. Фәрүзә Мәҗитова. Перед любой гонкой я волнуюсь, я думаю, что и как каждый человек. Һәр ярыш алдыннан дулкынлана ул. КамАЗ-мастер командасы башлыгы Владимир Чагин спортта аксакал булса да сәясәттә яңа кеше. Быел КамАЗның алтын юбилей елында ул үз гомерендә беренче тапкыр депутат кәнәфие өчен партия эчендә көрәшеп карамакчы була. Я всю жизнь работаю на КамАЗе. Мин гомер буе Чаллыда яшәдем һәм гомерем буе КамАЗда эшләдем. Әтиәниемдә гомер буе КамАЗда техника ясау, машина төзелеше белән яхшы таныш. Шуңа күрә мин әле спортчылар рәтендә генә түгел, хезмәт кешеләре рәтендә тулыландырам. КамАЗга утырып җилдерткәнче куркынычсызлык кагыйдәләрен белү турында кәгазьләрне имзаласалар, кандидатлыкка юл гариза бирүдән башлана. Кесәдә паспорт, диплом, эш урыныннан белешмә һәм элек хөкем ителмәгән булу кирәк. Если, предположим, они приходили к нам без оригинала, документларның төп нөсхәсен генә кабул итәбез. Копиясе булса киридән борабыз.
Владимир Чагинның документлары тәртиптә. Бүгеннән ул рәсми рәвештә праймериз алдыннан агарту эшен башлый ала. Алдан тавыш бирү көнендә катнашу өчен ким дигәндә аңа 2 тапкыр дебатларда үз сүзен әйтү мәҗбүри. Кандидатлыкка кандидатлар өчен тавыш бирү 26 майга билгеләнгән. Сайлау 8 сентябрьдә. Фәрүзә Мәҗитова, Сергей Хайдаров, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Әйдә ТНВ-га конкурсының беренче турына иҗади эшләр язып өлгерергә бер атна вакыт калды. Язмаларны 19 апрельгә кадәр җибәрергә мөмкин. Исегезгә төшерәбез, җиңүчеләр КФУның журналистика югары мәктәбендә ТНВ хисабына укый алачак. Былтыргы ярышның бәхетле кызлары бүген журналистика серләренә төшенә инде. Булачак хәбәрчеләрнең гаиләләре шатланып бетә алмый. Хис кичерешләре белән безнең белән дә бүлештеләр. Алло. Алло, кызым. Әйе, сәлам. Ничек хәлләр? Яхшы үзегездән. Сирина Сабированың кызы Алия КФУның журналистика бүлеге студенты. Сабировлар бу вуз турында гел хыяллана. Хыяллар ТНВ гранты белән чынга аша. Ул тырыш инде безнең 5кә генә укыды инде ул. Теге үзенең максатына ирешә торган инде. Ул эшләсә, эшне сыйфатлы, дәрәҗәле дип эшли. Илһам бөтен Россия яшь язучылар бәйгесендә гран-при иясе булды. Бу Азнакай районы 2нче студент кызыбыз Инзилә Хөсәйнованың әтиянисе. Төнге сәгать 12гә хәтле без аның белән бер кат инде ничек итеп язарга, ниләр язарга икәнен барладык һәм ул 2нче көнне иртүк бу иншаны язды. Ана икенчесеннән үтте. Ана инде ул теге бөтенләй үткәннән соң анда шатлыкны күрсәгез, үзе бер мәҗлес булды инде ул. Бу вакытта Лениногорск районында әтиянисе Сирина Сәхәпованы зарыгып көтә. Кызлары Казанда укый. Сирәгрәк кайта. Журналистка уку балачак хыялы булмый, әмма роликны күргәч кулына каләм ала. Конкурс турында мин беренче этапның соңгы көнендә белдем. Шул көнне мин заявка җибәреп, мин катнашам дидем. Шундый зур мөмкинлек, күпме кеше белән очрашачак, күпме кызыклы кешеләр күрәчәк ул. Сен сау укысын, шатландык инде. Быелгы грантның беренче турында катнашу өчен 19 апрельдән дә соңга калмыйча экраннарда күрсәтелгән электрон адреска минем иң яхшы дустым темасына эссе язып җибәрергә кирәк. Мәҗбүри шарт катнашучының рус теле һәм әдәбияты буенча бердәм дәүләт имтиханнарын бирүе. Тулырак мәгълүматны безнең телеканал сайтында таба аласыз. Рания Абдрахманова, Илшат Мөхәммәтов, Фирүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Кичкене хезмәттәшләребез Шаян ТВ каналы бүген космоска чыкты. Хәзер аны триколор пакетында бөтен дөньяда иярчен аша карый алачаклар. 12 ноябрь көне эшли башлаган балалар телевидениесе өчен 12 саны гомумән үзенчәлекле. 12 апрель көне Казанның Горький урамында яңа телестудия сафка басты. Нәни йылдызлары журналистларны яңа студия буенча экскурсиягә чакыра. Монда яратылып өлгергән шаян тәҗрибәләр тапшыруыннан өзүктә. Шул суга мин гадәти кетчуп салдым. 22 апрель старт алачак яңа реалити проект Караш егетләр төркеменнән заманча татар җыр биюләрдә. Сораулар да бирәләр. Кемнән интервью алырга җайларак? Олыларданмы, балаларданмы? Журналистларның дикциясен яхшырту буенча мастер-класс та үткәрәләр. Авызны тутырып сулаш алабыз. Һәм менә шулай аны чыгарабыз әкрен генә. Эшләве үзе бер рәхәтлек ди, нәни журналистлар. Яңа студиядә яңа мөмкинлекләр. Бик яхшы, монда бик рәхәт, чөнки бу студия бик зур. Монда бик күп дуслар минем. Популяр кешеләрдән интервьюлар алам, Роберт Минулин кебек. Ильяскер белән Шаян балалар тапшыруын алып барам. Бер атнага 5 әкият. Иң яраткан минем Шаян балалар вакациясе. Менә Шаян балалар вакациясендә без төшәбез. HD форматта төшерүче 4 видеокамера, заманча ут җиһазлары, 12 локация, төрле вакытта алыштыру мөмкинлеге булган декорацияләр биредә төшерелгән тапшыруларны хәзер бөтен дөньяда карый алачаклар. Иртәдән безгә шундый хәбәр җиткерделәр. Безнең Шаян ТВ каналы триколор балалар пакетында да эшли башлады. Чынлап та безнең хәзер тамашачыларыбыз артачак. Бу өстәмә җаваплылык, тагын да күбрәк сыйфатлы һәм файдалы тапшырулар ясау өчен илһам чыганагы. Шаян ТВне карап, булырсыз син шәп бала. Айгөл Бәдретдинов, Алмаз Зыяддинов, Яңа Гасыр каналы. Алар космонавтика көнендә авиация дөньясына сәяхәт итә. Бүген Казан аэропорты мәктәп укучылары өчен үз ишекләрен ачты. Экскурсиядә балалар бинаны гади пассажирларга таныш булмаган диспетчерлар бүлмәсен һәм очкычлар ангарын күрә алдылар. Без Парижга ишәбез. Казан аэропортыннан Парижга туры рейс юк, әмма космонавтика көнендә мондый мөгъҗиза да булырга мөмкин. Мәктәп укучылары аэропортта кунакта. Смотрите, сколько запрещенных предметов.
документов пассажира. Чит илгә очулары уен шарты гына булса да бар да җитди. Һәр укучы теркәлү уза. Терминалның эшләү тәртибен, очкычка нәрсәләр алып кергә яраманлыгында шунда аңлаталар. Здесь работа заключается в обслуживании самолетов, которые к нам уже прилетели. Экскурсияның киләсе пункты диспетчерлар бүлмәсе. Бәйрәм көн булса да, монда да эш кайный. Күпләрнең бу авиация дөньясына әле беренче адымнары. Киләчәктә очкычта үз-үзеңне тоту кагыйдәләрен истә тоту һәркемгә кирәк. Нәни сәяхәтчеләр үзләрен пассажирына түгел, очучы ролендә сынап карый алды. Форсаттан файдаланып, без дә штурвал артына утырып карадык, чөнки зур авиация турында хыяллар нәкъ менә моннан башлана. Я мечтаю стать конструктором самолетов. Вот мне больше всего запомнилось, как там двигатель вынули. Мин әле хәннәр сайламадым үземә, ләкин бүген экскурсиядан соң шундый менә бортпроводник буласы килә. Парижга ук барып җитмәсәләр дә авиация дөньясы белән танышу балалар өчен файдалы чараны оештыручылар. 40 еллык тарихы булган Казан аэропорты үсеп килүче буынны һава киңлегенә чакырып кала. Раилә Вәлиуллина, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Әлегә шундый яңалыклар иде, кичләрегез матур үтсен, исән-имин булыгыз. Главное музыкальное событие двух республик. Второй Всероссийский фестиваль татаро-башкирской эстрады «Мост дружбы». Казань, Пенза, Ульяновск, Оренбург, Стерлитамак, Нижневартовск, Сургут, Пермь, Уфа. Эксклюзивная коллекция ювелирных изделий с бриллиантами. Со скидкой 45% во всех ювелирных салонах «Изумруд». Подробности 518 93 23. Официальный дилер Татсун Марка объявляет недели роскошных предложений. До 15 апреля весенние скидки. Лови момент. Подробности по телефону 4 пятерки 3 семерки. Квартиры от 1 миллиона 700 тысяч рублей. Сувар Холдинг. Созидая во благо. Напоминаем, в аптеках Фармленд выгодная акция. Скидки 20, 30, 50%. Аптеки Фармленд. Лови момент. Покупай прямо сейчас. В автоцентре Марка весеннее обострение. Автомобили Nissan отдаем без наценки. Заберите свой Nissan без переплат на Чуйкова 54Б. Звоните 4 пятерки 3 единицы. Казанский государственный медицинский университет приглашает на День открытых дверей 14 апреля в 10 часов. Бутлерова, 49. Лазерная коррекция зрения 29 900 рублей. Клиника Кузлер 295 94 40. Алан Клиник. Лечение геморроя и трещин без операции. Chevrolet Niva теперь с мультимедиа-системой. Навигация, музыка и камера заднего вида. С выгодой до 139,5 тысяч рублей. Только Chevrolet Niva. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфир үз эшен хаватырышы белән дәвам итә. Сыйфатлы һәм арзан шкаф күбәй телисезме? Данил Мастер моны чынга ашырыр. Данил Сызык Мастер.рф. Телефон 2 167 166. Янык погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк чыгышта Бөгелмә, Баулы, Знакайда булытлы. Яум-төшемнәр булмый. 15 градус җыла. Төньяк чыгышта Түбән Кама, Таныш, Лабугада сүрән көн көтелә. Температура 7 градус. Төньякта Минзәллә, Әкерҗем, Дилевскида урыны белән яңгыр булу ихтимал. 8 градус җыла. Төньяк батышта Орша, Кукмара, Балтачта яңгырлы, температура 4 градус. Көньяк батышта Болгар, Бош, Үпрәледә урыны белән генә яңгырлы, 8 градуска кадәр җылы булачак. Үзәктә чиста, нурлы Токсубайда болытлы, ләкин яңгыrsыз. Температура 14 градус. Алда көннәрдә кояш кабат үзенең нурлары белән сөендерәчәк. Нәтиҗәле дәвалау, сәламәтләндерү процедуралары, хатын-кыз һәм ир-ат авырларын дәвалау буенча уникаль программалар белән профсоюз әгъзалары өчен махсус ташламалар Бәкер шифаханәсендә. Бәкер туган җир курорты. Рәхәтләнеп дәваланыгыз. Удивительно комфортный, уютный, целебный, очень вкусный. Санаторий для всей семьи. Бакирова. Наш санаторий. Башкалабыз Казанда яңгыр булу ихтимал. 4 градустан 6 градуска кадәр җыла. Төньяк батыштан көчле җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 757 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырма чадымлыгы 79%.
Магнит бураны бұл ихтибал, сәлеметлігіңізге ихтибарлы болыңыз. Әлігі міне шулар, сіздің хаватырышы білән Альбина Шықабова таныштырды. Ел күнәрігіз көңілі өтсін, сау болыңыз.